Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алга кайбер темалар турында кыскача. Илерде солкын подъездларда пычрак әзә бисәсенең Сорман тракты 17-17А һәм 17Б күпкатлы йортларында яшәүчеләр коммуналь хезмәтләрнең эше белән канәгать түгел. Шолда җәмәгать транспортында йөрү 35 сумга җитте. Пассажирлар һәм машина йөртүчеләр тарифны арттыруга ничек карый? Пособие түләүләр күп балалы гаиләләргә ярдәм. Дәүләт думасы депутаты Шолда гражданнарны кабул итте. Илерде солкын подъездларда пычрак әзә бисәсенең Сорман тракты 17-17А һәм 17Б күпкатлы йортларында яшәүчеләр безнең кайнар элемтәгә шундый шикаят белән мөрәҗәгать иттеләр. Аларның сүзләренчә, алар күп тапкырлар коммуналь хезмәткәрләргә мөрәҗәгать иткәннәр. Алар үз чиратында кимчелекләрне бетергә вәгъдә иткән, ләкин проблема хәл ителмәгән булып кала ди әлеге йортларда яшәүчеләр. Бүген бирдә яшәүчеләр белән безнең төшерү төркемендә очрашты. Сорман тракты 17-17А һәм 17Б йортлары газ казаннары ярдәмендә җылытыла, ләкин көчле салкыннарда алар эшләми. Бирдә яшәүчеләр сүзләренчә, фатирларда бик салкын, чаллар проблеманы турбаларның бузлануында күрәләр. Коммуналь хезмәткәрләр аларны чистартмый. Иртән торгач, өйдә нык салкын иде, батареялар туңган кебек сап-салкын. Котел янына барган идем. Котелыбыз сүнгән, ошибка күрсәтә. Өйдә инде 70 градуска куябыз котелны. 70 градуста ул инде өйне җылытып бетерә алмый. Менә безгә салкынча, идәннәребез салкын, башмак, тәпишке киебергә кирәк. Быелгы кышта шундый авыр булды. Без төнне 2 тапкыр торабыз, өйдәге температураны гел карап торабыз. Чөнки котел сүнә, үй салкын 23 градустан киметмәскә тырышабыз. Без даже кыш көне печка куша башладык. Газ белән отапливая итеп, электрический печка кушабыз. Бездә бернинди экономия да чыкмый. Управляющий компания безгә котелларны гаепли. Котелларыгызны сорауга чыккан, алыштырырга кирәк ди. Төп проблема иң мөһиме шушы котелга һава кирмәүдән. Чөнки турбалар буз белән каткан. Шуның аркасында котеллар тиз арада сүнә. Вот кайбер көннәрдә көнгә 10 тапкыр сүнә иде. Шоллар подъездларны сирәк юуга да ризасызлык белдерәм. Шуңа күрә подъездларда пычрак диyorlar, корда сирәк җыештырыла. Подъездлар безнең шундый пычрак, идәннәрне юмыйлар, лифтларны юмыйлар. Менә кирип карасагыз, менә 5нче подъездда. Менә күрерсез. Подъездлар бик пычрак, стеналар пычрак. Тәрәзәләрне елга бер тапкыр да юмасаң дисәң дә, сорагачтың гына килеп юалар. Карны чистартмыйлар. Тракторлары килә чистарткан булалар инде, но әйбәтләп чистартмыйлар. Менә Бер сәгатьтән дә азрак вакыт үтүгә идарәче компания һәм Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре Сорман тракты йортларында яшәүчеләр белән очрашуга килде. В связи с морозами обледеневает, получается, воздух, трубы воздуховые. Их ежедневно очищает. У нас есть поставленный человек, который мастер, проходит ежедневно с плотниками, не проходит, смотрит, прочищает, где это требуется. Ежедневно обход по этому поводу проходит. Кар җыюга килгәндә коммуналь хезмәтләр 11 гыйнварда бу эш башкарылганын белдерде. Ләкин машиналарны калдырган автомобиль хуҗалары проблема тудыра дип хәбәр иттеләр идарәче компания хезмәткәрләре. Эш 13 һәм 15 гыйнварга планлаштырылган. Хезмәт тикшерүнең подъездларны юу буенча да үткәрү планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ике атна чамасы Шолда җәмәгать транспортында йөрү 35 сумга җитте. Быелның 1 гыйнварына кадәр шәһәр халкы 5 сумга арзанрак түләйде. Пассажирлар һәм машина йөртүчеләр тарифны арттыруга ничек карый? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. 35 сум автобус яки трамвайда йөрү нәкъ менә шул суммага төшәчәк. Бәясе акчалатада карта буенча да бер үк. Пассажирлар әйтүенчә, сумма шактый зур. Ну кому как, наверное. Кто как получает. Для кого-то много ездит, для кого-то может нормально. 35 рублей, туда-сюда уже 70 рублей это получается. Пенсионерам становится все труднее и труднее жить, потому что пенсии у нас очень-очень маленькие. И каждая копейка у человека на пенсии на счету. Для них это очень дорого. Да для и молодежи также, которые в ипотеках и все остальное прочее. Ну, я бы хотела, вот, какие-то скидки сделали для детей. Надо с учениками решать,
Даже кто не в школу ездить по 35 рублей, это очень дорого для детей. Шунысында итергә кирәк тарифларны исәпләгәндә бензинга, ягулык майлау материалларына бәяләр арту, ремонт яки машиналар сатып алу исәпкә алына. Пассажирлар агымына да аерым игътибар бирелә. Шуңа күрә күп кенә чаллылар үзгәрешләргә уңай карый. Понимаем, что и бензин, и зарплаты. Людям кушать надо, водители тоже от этого за это зарабатывают, как бы семью кормят. Не против, но под транспортом бы, конечно, чтобы побольше было больших автобусов хотелось бы, а не стоять ждать. Норма, это недорого. А почему так думаете? Ну, бензин подорожал, соответственно, им не рентабельно работать. Соответственно, они поднимают цены. То есть все закономерно. Для нашего города нормально, мне кажется. Потому что, в общем-то, все дорожает. 35 рублей – это стартапка, нормальная стоимость. Неудобно, когда говорили 37-38, сдачу давать. Автобус йөртүчеләр әйтүенчә, бу 2 атна эчендә пассажирлар юл йөрү бәясен арттыруга күнегә башлаган. Нормально реагируют, чем последующие годы. Прежние годы более бурно реагируют, сейчас спокойно отреагируют. Все дорожает у нас, от этого никуда не денешься, и топливо дорожает, все. Поэтому, видимо, в связи с этим и связано подорожание, чтобы было рентабельно. Элегрәк Татарстан тарифлар буенча дәүләт комитетына юл йөрү хакын 38 сумга кадәр арттыру тәкъдиме кергән. Әмма азрак сумма расланды. Казан белән чагыштырганда республика башкаласының җәмәгать транспортында йөрү карты белән түләгәндә 38 сумга, ә акчалата 42 сумга төшә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Пособие түләүләр күп балалы гаиләләргә ярдәм. Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагогина шулда гражданнарны кабул итте. Ул гаилә елына багышланды. Халыктан нинди сораулар килде һәм аларга җаваплар алындымы? Бу хакта алдагы минутларда. Я получаю, как говорится, получала 11 тысяч. Я округлила уж 11. Его катастрофически не хватает нигде. Виктория Орлова күп балалы әни, аның 10 баласы бар, 6-сы мәктәптә укый, 2-се балалар бакчасына йөри. Чаллы сүзләренчә азык-төлеккә, кием, салым һәм түгәрәкләргә пособие гына җитми. Шуңа күрә ул Дәүләт думасы депутатына ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. Сейчас нет бесплатных кружков. Не хватает, я хоть и многодетная мама, на второе питание у меня, естественно, платное. Не хватает на него. И у нас начинается вечная проблема, когда мы собираемся на 1 сентября. На 1 сентября, чтобы одеть одного ребенка, я подсчитала, это нужно где-то около 30 тысяч. А у меня их 8, и мне поэтому очень тяжело. Әлфия Кагогина билгеләп үткәнчә, Россиядә гаилә кыйммәтләренә зур игътибар бирелә. Мисал өчен, 1-нче һәм 2-нче бала тугач, ана капиталы түләнә. Аның күләме ел саен артып бара. Моннан тыш узган елдан башлап 17 яшькә кадәр булган балаларга бер тапкыр бирелә торган пособие түләнә. 7 миллион мәктәп укучысы мәктәпләрдә бушлай туклана. С этого года дети и семьи, которые воспитывают инвалидов, то также будут иметь право на детское питание двухразовое в школах за счет федерального бюджета. Вот это именно такой системный подход к поддержке материнства и детства, долгосрочный тренд, который реализуется по поручению президента. Россия Дәүләт думасы депутаты гражданнарның проблемаларын җентекләп карады һәм аларны контрольга алды. Мондый тематик кабул итүләр алга таба да дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Неофлекс – фитнес-платформа для бесконтактной глубокой проработки внутренних органов и мышц тела. Ознакомительный сеанс бесплатный. Прием строго по записи. Телефон 952 047 0303. Наш адрес – Сюмбике, 17А.